Сәлем, Бозатлык радиосында Татарча подкаст һәм аның алып баручысы Эльвира Гарипова. 27 март Халыкара театр көне билгеләнә. Без дә бүген театрлар турында сөйләшергә булдык. Ләкин зур, популяр академик театрлар турында түгел, кичкенә шәһәрләрдә яшәүче һәм эшләүче театрларның хәлләре турында белешергә телибез. Бүгенге кунакларым танылган театр тәнкыйтьчесе Нияз Игламов һәм Әлмәт Татар драма театры җитәкчесе Фәридә ханым Исмәгыйлова. Хәерле көннәр барыгызга да. Саулармысыз, хәерле. Исәнмесез. Ни хәлләрегез бар? Бәйрәмнәргә нәрсәләр әзерләдегез, Фәридә ханым? Премьерагыз бар дип беләм. Бераз сөйләп китегез әле шул хакта. Беренчедән чакыруыгызга рәхмәт. Минем өчен Азатлык радиосы бик зур радио, бик күләмле радио, бөтен дөньяга сөйли торган радио буларак, минем өчен бу зур дәрәҗә. Сездә булганым бар, фотографияларга төшкәнебез бар, безне анда бик яхшы итеп кабул иткәннәр бар. Бүген инде чыннан да бәйрәмгә зур күчтәнәч, зур бүләгебез бар. Ул премьера, бүген бездә премьера. Премьерабызның исеме Йөрәк сере, пьеса авторы Актаныштан татар теле укытучысы Ләйсән Әминова. Актанышлар бездә бик күп театрда, актрислар бездә күп, бик халыкчан, бик татарча, бик шундый премьера көтелә бүген. Менә кичә генераль прогон ясадык. Нәрсә дип әйтим? Шул иртәгә исә без күрсәтәбез менә шушы ике көндә Алтын битлек номинациясенә номинант булган спектаклебез Көзге сөре. Иртәгә безгә Алтын битлекнең жюри әгъзасы Андрей Пронин киләчәк. Ул чөнки Мәскәүдә без 5 апрель көнне чыгыш ясаганда ул безне күрә алмый кала. Шуңа күрә ул махсус безне карар өчен очып килә. Инде беренче караучысы дип әйтә алам һәм фатиха бирүчесе менә хәзер безнең белән сөйләшүче Нияз Рауфович Игламов, ул да шулай ук Алтын битлекнең жюри әгъзасы. Мин кеше театрларга мөнәсәбәтемне әтнәләрнең мулласыннан соң үзгәрттем. Мин генә түгел, хәзер күпләр Татарстан шәһәрләрендәге театрларны ярата, аларның спектакльләрен калдырмаска тырыша, актерларны белә. Бүген алар зур иҗади әсәрләргә алына, федераль дәрәҗәдә экспертлар чакырып, фестивальләр, иҗади лабораториялар уздыра. Менә быел Әлмәтнең Көзге сөре спектакле бер юлы 6 номинациядә Алтын битлек бүләгенә дәгъва итә. Моннан тыш әле Микулай спектакле озын исемлеккә кергән. Бу исемлектә Буа театры спектакле дә бар. Нияз, сезнең карашка ничек? Кеше театрлар үсеше сизеләме Татарстанда? Алар яңа дәрәҗәгә чыгып килгән кебекме? Соңгы берничә ел эчендә Россиянең кеше шәһәрләренең театрлары зур үсеш алганнар. Ләкин шуны әйтмәкче булам, безнең Татарстан театрлары, кеше шәһәрләре театрлары, алар бераз алданрак менә шушы үсеш юлына басканнар. Чөнки урыс театрларының һәм башка милләт театрлары, алар менә шушы партия проект, бердәм Россия проекты белән аларның үсеше бәйле. Безнекеләр бераз гына алданрак. Чөнки Аллага шөкер, безнең Татарстан нинди күпме дәрәҗәдә мөмкинлек бирә үзебезнең театрларга эшләргә. Мәсәлән, бик күп кызык спектакльләр шул Әлмәттә, шул Минзәләдә, Буада һәм Әтнәдә иртәрәк куела башлады. Әйтик, менә Ромео Джульетта, ул беренче урынны алган, гран-при алган спектакль. Ул, по-моему, Фәридә Багисовна, әгәр ялгышсам, төзәтегез. Ул менә шу партия проекты алданрак куелган, минемчә. Нияз дөрес, ул 2015 елда чыкты. Партия проектын 17 елдан башладык. Дөрес әйтәсез. Бик куаныч, чөнки чынлап та без бер тамырдан театрлар, татар театрлар бер тамырдан. Бөтен татар театрларга сәйяр труппасы юл куйган. Менә ул булмаса, бернинди татар театрлары булмасы. Һәм 90-нчы еллардан башлап, 2000-нчы елларда безнең арада бераз шундый теге һәрбер театр үз эшен башкарды. Һәрбер театр үз юлын сайлап, үз юлы белән барды. Кемдер күбрәк коммерция, шундый теге тамашачы өчен җиңел жанрларга күченеп спектакльләр куйды. Кемдер ничектер, кемдер башкача. Төрле спектакльләр булды, ләкин менә соңгы елларда чынлап та ниндидер үзгәреш җиле керде менә безнең татар кеше шәһәрләренең театрлары. Һәрбер театрның үз йөзе бар, үз юлы бар, ләкин барыбер без ничектер бердәмлерәк үзебезне хис итә башладык. Һәм урыс театрларында йогынта ясый, республикадан читтән. Ну, нинди куаныч бит. Ничә спектакль катнаша итик теге фестиваль малых городов, аларны театр нация үткәрә безнең теге Евгений Миронов җитәкчелегендә. Анда безнең теге татар театры Ромео Джульетта белән беренче урынны ала, гран-прины ала. Әлбәттә, ул бөтенебез өчен зур казаныш, ләкин ул бит кем белән ярыша?
урыс театрлары белән ярыша. Димәк, без бер контекстта яшибез. Һәм шулай булырга да тиеш. Чөнки урыс театры ул алдангы театр. Телисеңме, юкмы, ул чынлап та әйдәп баручы театрлардан берсе. Һәм без аның белән на равных конкурировать алабыз. Минем өчен иң зур куаныч шул. Әмма нәрсә ул партия проекты? Ул акча дигән сүз. Чөнки беркем өчен дә сер түгел, кеше шәһәрләрдә театрны җитәкләргә бик авыр. Беренче чиратта ресурслардан тора. Кеше шәһәрләрдә кечкенә заллар, күбесендә, әлбәттә, үзе турында Фәрдә Бәгесен әйтер, чөнки аларда кытышкыч зур тамашачы залы, менә кеше шәһәр өчен. Аннары бит эш хакы да азрак аларда, билет хакын күтәрә алмыйсың син. Шуңа күрә ресурс моменты бик мөһим. Шуңа күрә менә партия акчалары ул әлбәттә театрларга бик зур үсеш, бик зур ярдәм булып. Беренче елларда только куелышларга бирелде ул спектакльләргә. Ну, то есть гонорар анда, сәхнә бизәлеше, музыкаль бизәлеше, инде тора-бара. Менә хәзер, мәсәлән, автомобиль алып була, кемгәдер автобус кирәк, кемгәдер сәхнә җиһазлары кирәк, кемгәдер световое оборудование, кемгәдер утлар, музыка, тавыш оборудованиесе кирәк. Шуларны һәммәсен хәзер алып була шушы акчаларга. Ул әлбәттә зур казаныш. Һәм әлбәттә ул партияның заслугысы түгел. Монда Евгений Мироновның ул булмаса, аны шәхсән аны Путин белмәсә, аны хөрмәт итмәсә, беркайчан да ул проект барлыкка килә алмас иде. Әмма ул нигә эштәлеккә йогынты ясамаймсың, Нияз? Алар, мәсәлән, заказ ниндидер заказ бирә алмыймы? Ул белмим, эштәлек, контент буенча. Менә федераль партия ул ниндидер шартлар куймый. Ул инде җирле властьлардан тора. Безнең Татарстанда чикләндермиләр театрларны. Әлбәттә, барында таләпләр. Күбрәк классика куйгыз, урыс классика булсын, чит телдәге классика булсын, милли классика булсын, яшь режиссерларны чакырыгыз, яшь сценографларны, яшь композиторларны, театрлар аны үти, мәсәлән, репрессияларга багышланган, сугыш темасына, причем не то что патриотик хиссендә генә куелган, әмма чынлап та нидер зур сагышлы, нидер теге авыр темаларны күтәреп, бик күп театрлар бездә Татарстанда, мәсәлән, һәм башка төбәкләрдә, кайбер төбәкләрдә чынлап та җирле партия вәкилләре, алар менә шулай йогынта ясыйлар, тырышалар шикләр куярга, ничектер идеологик яктан театр эшенә керәләр, катнашалар, давление сизеләндә, ләкин бездә һәм күп башка төбәкләрдә алай түгел. Аллаһка шөкер. Шуңа күрә мин әйтмәсем, монда бөтен партия проекты булгач, һәрбер спектаклендә безнең партия, безнең правительство, хөкүмәт безнең теге аларга мәдхия җырлана, алай түгел. Театр бит театр, ул сәнгать буларак, ул бит образлар, метафоралар белән эш итә. Эзоп теле дә булырга мөмкин монда. Турыдан бәлки күп нәрсәләр, мәсәлән, шул ук теге Әлмәтнең хәзерге менә номинант спектакле. Анда бит теләсәң әллә ниндиләрне темаларны күрергә була. Ләкин турыдан бер нәрсә дә әйтелми, ул вообще ниндер теге антиутопия стилендә куелган спектакль, аңа бәйләнеп булмый менә турыдан. Ул ничектер безгә зыян китерә, ул теге безнең теге илне критиковать итә һәм безнең тарихны критиковать итә. Алай итеп булмый. Ләкин әгәр телисең икән, син ул темаларны күрә аласың шу спектакльдә. Ничек инде театр ул темаларга сөйләшмәсә, ул темалар кузгатмаса, кем кузгатыр аларны? Чөнки театрның бүгенге вазгыятьтә, бүгенге көндә ул әдәбияттан минемчә көчлерәк, бигрәк тә милли театрларны алган театрларга килгәндә. Бездә аудитория киңрәк, күбрәк, зуррак. Без бик күп кешеләргә ниндер зур темаларны, зур фәлсәфи, мәгънәви идеяларны бирә алабыз. Театрлар. Һәм ул горурланык өчен сәбәп түгел, ул беренче чиратта җаваплылык турында сүз бара монда. Без җаваплы, халык алдында, милләт алдында, менә әйтәбез, менә тел фәлән дип, милләт бетә, тел бетә дип. Кем күтәрер ул темаларны театрдан башка? Әлбәттә журналистларның да өлеше бик зур, ләкин театр ул бит сәнгати яктан күрсәтә, художество ягыннан. Аның үз тәэсире бар, аның үз тылсымлыгы бар театрның һәм әлбәттә театр бик күп очракта, әлбәттә, безнең татар театрының хайраны, гомумән әйтәм, гомумләштереп әйтәм, безнең кеше шәһәрләренең театрлары ул яктан миңа мәсәлән теге мин үземне җирле генә теге театр тәнкыйтьчесе дип санамыйм, чөнки бөтен Россия күләмендә эшлим. Минем өчен, мәсәлән, мин бер татар театры өчен хәзерге вакытта, хәзерге көндә ят түгел миңа. Һәрбер театрның берничә спектакль бар, теләсә нинди фестивальдә күрсәтерлек, теләсә кайсы илгә барырлык, шул ук Әлмәтнең, шул ук Минзәләнең, шул ук Чаллының хәзер.
яңа сәнгать җитәкчесе килгәннән соң һәм әлбәттә Тинчурин театры, Кариев театры, аларда барысында да үзебезне әйтмим инде, без шуны куярга тырышабыз. Зур темалар, зур ниндидер теге фәлсәфи, мәгънәви темаларга ия торган спектакльләрне. Әлбәттә, күңел ачу өчен спектакльләрне дә куярга тиеш, чөнки халык аларга мохтаҗ, ләкин менә монда ниндидер баланс табып, менә итәргә кирәк. Миңа калса, менә соңгы 10 ел эчендә татар театры бик югары, бик шундый дәрәҗәле, мәртәбәле Россия театрлар арасында урынга менде. Фәридә ханым, сез нәрсә дип әйтерсез? Ниндидер идеологик басым юкмы сез менә бердәм Русия акчасы аласыз инде? Кулымны йөрәгемә куеп әйтәм, һич нинди басым да, цензура да бер нәрсә дә юк, не существует. Бергәдән бер әйбер безне бит инде ул җыеп торалар киңәшмәләргә, ниндидер тәрбияви әйберләр булсын, халыкка кирәк әйбер булсын, күңел өчен булсын, йөрәк өчен булсын. Менә шундый әйберләр бар. Тегенди мондай эксперименталь дип, оятсызлык булмасын сәхнәдә. Менә шундый әйберләрне ишеткәнем бар. Менә шу. Ансаны безгә кирәк инде, бигрәк тә татар театрына. Үзебез аңлыйсыз. Әйе, менә сез бер вакытны шулай бер күтәреп чыккан идегез, татар театрлары рус телендә дә кайбер спектакльләрне куярга мәҗбүр була һәм ул күп очракта заказ белән бәйле була дип әйткән идегез, әйме? Әйе, ул яңа ел әкиятләре. Яңа елга чөнки без күбрәк оешмалар аркылы эшлибез, профсоюзлар аркылы. Ул шуның белән бәйләйбер. Мин шул вакытта да шуны сөйләдем. Без инде хәзер татарча балалар спектакльләре куярга тырышабыз. Ике телдә куярга тырышабыз. Менә безнең Шурәле шоу ике телдә бара. Бәби спектакльләре бар бездә хәзер. Бик кызыклы ул. 0-дан башлап 5 яшькә хәтле бәбиләр. Без менә күрсәтәбез икән берәр предметны алып, мәсәлән, алма, яблоко. Ике телдә дә, чөнки безгә билет алып тамашачылар килә. Татарча белүчеләр дә, белмәүчеләр дә. Без ике теллекне алга сөрәбез бу очракта. Но безнең татарча спектакльләребез бар. Юк дип әйтә алмыйм. Менә хәзер без Ак бүре сорабыр спектакльне куеп чыгарып киләбез дип әйтә алам инде мин. Андый проблема юк дип әйтмәдем. Рус телендә дә уйнарга балалар спектаклен менә шул яңа ел белән бәйле. Ул бар. Башка театрларда да бар дип беләм, бездә дә бар. Бу Азатлык радиосында татарча подкаст. Без Әлмәт театры җитәкчесе Фәридә Исмәгыйлова һәм театр тәнкыйтьчесе Нияз Игъламов белән кеше театрлар турында сөйләшәбез. Бер уйлап караганда, Әлмәттә күп кеше яши дә инде, ләкин барыбер бик күп түгел бит инде ул. Казан белән дә, хәтта Чаллы белән дә хәтта чагыштырганда, әйме? Аларның да бит әле күпмесе генә татар телле булырга мөмкин. Әйе, инде шулай. Ул тирәдә Бөгелмәдә бармы рус драмтеатры? Бөгелмәдә рус дәүләт театры бар, әйе. Без алар белән бик тату яшибез. Спектакльләр алмашабыз. Залларыгыз туламы дип сорамакчы идем инде мин сезнең. Менә мин сезгә шуны әйтәм. Әлмәт кечерәк шәһәр, кече шәһәр статусында йөри ул. Безнең залыбыз зуррак. Чөнки ниндидер социология дигән фәндә дә шундый ниләр бар. Халыкның ничә генә проценты театраль тамашачы. Ул бит инде шулай. 4% дигән бәлки ул расламагандыр, бәлки ул бөтен кеше дә театрга йөри алмый. Театр ул ниндидер элитар сәнгать дип әйтик микән инде, бөтен кеше өчен дә була алмый ул. Хәтта кинога да күбрәк кеше йөридер әле. Мин акланып әйтмим. 400 урын ул, 378 урын менә бездә, безнең шәһәр өчен ул зуррак. Хәзер менә без 70% белән эшлибез. Ул безгә нәкъ таптаман булып чыкты. Мин моңа кадәр бу сөйләшүгә кадәр Буа театры җитәкчесе Раил Садриев белән дә сөйләшеп алган идем. Ул әйтә инде, безнең элек спектакльләр 96% читтә куя идек ди. 4-5% гына Буада куя идек ди. Хәзер хәтта 10%лап хәзер Буада куябыз ди. Нияз, менә бу проблема да бар бит әйме кеше театрлар өчен. Алар һәрвакыт менә каядыр гел читкә чыгып йөрергә мәҗбүрләр. Кеше шәһәрнең төп проблемасы шул. Әйтик, бик кечкенә шәһәрләр бит бар. Әле менә безнең кеше шәһәрләр рәтенә безнең Нефтехимия башкаласы Нижнекамск, Түбәнкама шәһәре керә. Ләкин бит ул зур шәһәр, анда трамвай бар, анда ничә кинотеатр, анда ничә сәүдә үзәге. Инде Минзәләдә, Әтнәдә, Буада ничек яшәргә? Әлбәттә, менә шушы кеше шәһәрләрдә күбрәк премьера чыгарырга кирәк. Мәсәлән, Академия театры, Камал театры без куябыз максимум елда чыгарабыз 2 спектакль, 2 яңа премьера, ул безгә җитә. Чөнки яңа премьера нәрсә аңлата ул? Яңа премьера чыгарасың икән, анда бит шул артистлар катнаша. Димәк, син барган спектакльләрне
төшерергә тиеш репертуардан. Бит аларга халык кили. Икенче яктан сиңа тигезлерәк ничектер труппаны эшләтергә кирәк. Менә фәлән артистлар күптән уйнамады, аларны хәзер катнашырга кирәк. Менә фәлән драматургны күптән куймадык, аны куярга кирәк. Шундый теге фикер дә бар. Шуңа күрә син барган спектакльләрне дә кайвакыт теге яхшы барган спектакльләрне төшерергә мәҗбүрсин. Кеше шәһәрләрдә киресенчә алар 8, кайвакыт 10 премьера куялар елга. Шундый төшенчә бар урыс телендә, чөнки ул бөтен кеше шәһәрләрнең театрларга кагыла. Город посмотрел. Менә шундый төшенчә. Город посмотрел. Всё. Ул спектакльләрне уже шәһәр карамаячак, шәһәр халкы. Ул бетте дигән сүз. Кайбер шәһәрләрдә, кайбер спектакльләр 5 тапкыр бара, 6 тапкыр бара. Всё, шуннан соң репертуардан төшә. Автобуска декорацияларны салып, ул башка төбәкләргә, башка шәһәрләргә, башка ниләргә, районнарга чыга ул театр. Аны бер ничек тә менә шушы ситуацияны үзгәртеп булмый. Ул кеше саныннан тора. Шуңа күрә бик күп мәсәлән матур итеп теге карарлык спектакльләрне төшерергә туры килә менә шу буа театрларга, Минзәлә театрларга. Ярый менә все-таки Әлмәт, Бөгелмә, Төбән Камалар все-таки зуррак шәһәрләр, аларда озаграк саклана спектакльләр. Менә ул спектакльне уйлап карагыз, куярга. Күпме кеш кирәк аңа. Һәм акча, ну, менә мин Аллага шөкер барам мәсәлән теге Буага, Әлмәткә бик күп яшьләр. Бөгелмәдә бик күп яшьләр. Нижникамскида, Чаллыда яшьләр йөри башлады театрга. Яшьләр бит ул хәзер барбер безнең буыннан аерылып тора. Ул бик күп информацияны, визуаль өлешен кабул итә генә. Аңа ниндер аттракционнар, аңа ниндер төрле, ну, аңа простой җиһазлар, простой выгородка менә монда сәке, монда 2 урындык, монда өстәл, монда чаршау, һәм всё. Шуның белән тәмам. Ул бит хәзер андый спектакльләрне кабул итми инде. Аңа ниндер теге менә кызыклы декорациялар, ниндер теге кызыклы куелган утлар, ниндер айрым язылган музыкалар кирәк. Ул шуңа мохтаҗ. Һәм ул дөрес тә, чөнки без менә бик бердәм. Ни өчен? Чөнки без конкуренция ясамыйбыз бер-беребезгә. Без хәзер нәрсә белән конкурент итәбез? Сәүдә үзәкләре белән, индустрия досуглары белән, видео уеннар белән, компьютерлар белән, интернет белән, сериаллар белән. Алар безнең дошман әйтмәсем, чөнки алар да булырга тиеш. Ләкин баланс, менә сүз бит баланс турында бара. Атнага хотя бы бер тапкыр барырга тиеш татар театрына, татар кешесе. Башка безнең урын юк, татар кинематографы юк дигәндәй. 12 фильм әле безнең теге погоду не делают урыс әйтмешли. Әле безнең шундый теге якут киноиндустрия феномены кебек берәр нәрсә барлыкка килмәгән. Ну, аяк күз белән карарга кирәк. Китапларны әзрәк укыйлар. Хәзер газет, журналларны менә традицион рәвештә чыккан ниләрне бик аз укый халык. Ну, ни эшлисең? Ул прогресс дип атала. Прогресс белән көрәшче кешеләр, алар да бездә дә бар. Юк, без консервный банкада яшәргә тиешбез. Без үзебезнең культурага алай булмый шул. Менә бүгенге көн вазгыятьтә. Ну, ни эшлисең? Ну, тормыш үзгәрде, бик нык үзгәрде. Безнең бик күп безнең җәмәгать эшлеклеләр, язучылар, төрле кешеләр, алар менә ничек 70-нче, 80-нче елларда, хәтта 90-нче 2000-нче елларда ничек булган хәлләр, алар шулай аны теге юнәлтәләр шуңа. Ну, ләкин бит халыкны алдап булмый, халыкны бит һәм кешеләп китереп булмый аны театрга. Театр, ну, бу әлбәттә коммерциядан теге экономикадан килгән төшенчә, ләкин без клиент-ориентированный булырга тиешбез. Ул бик күп нәрсәдән тора. Әйтик, кеше шәһәрләрдә, мин хәзер Татарстан театрларында әйтмим, Россия күләмендә. Аларда мәсәлән бик күп кемдә ремонт булмаган. Мин күптән түгел Ачинск шәһәрендә булдым, Красноярский крайда. Шундый бик матур, бик кызыклы театр, бик кызык режиссер аларда эшли, Саган җитәкчесе Артем Терекин. Ләкин 2 ел элек мин булган идем. Анда разруха, анда бер җимерелгән баскычлар, анда су ага ниләрдән, гел теге сантехника белән проблемалар, башка ниләр белән, патша заманында ясалган җиһазлар. Хәзер аларга Аллага шөкер край администрациясе акча бирде, ремонт ясаганнар. Бөтенләй башка тәэсир. Халык күбрәк җыри башлады театрга, понимаете? Хәзер бит шуннан башлана. Буфет бармы, юкмы? Буфетта завармый кофе бармы, юкмы? Безгә менә күпмедер ничәдер ел элек Мәскәү татары инде, бай татар, шундый бизнесмен безгә кереп теге администрация. Ну, нәрсә инде сез җегетләр, академия театры булгач, теге сезнең теге заварной кофе хәтта юк.
нәрсе енді что мен Нескафеде ішерге тиішмін. Әйдәгіз, хотя бы бір қазір бүтін буфетларда бар, Аллаға шүкір. Чөнки ул қазір халық таләпшәр, қазір халықның сайлау мөмкинлеге зуррак. Коммунистлар әйтәйді, стереть грань между городом и деревней. Қазір ул грань юк, ул шик юк. Интернет біздің үзаңымызны үзгәртті. Һәм біз қазір я юғарлыққа нидер зур мақсатлар қуябыз, я бөтенләй юкка чыгабыз. Андый фикер миндә туа. Менә 10 ел элек Фәрида Багисовнаға башка театр вәкилләре бармак белән күрсәтмим, әйткәннәр. Ну нәрсә инде ул кылана, фестивальләр, фәлән дигәннәр, ул татарча түгел, ул безнеңчә башкача, ул ниндидер режиссерларны чакыра нәрсә аңа җитми. Хәзер инде андый сүз юк. Хәзер киресенчә. Хәзер киресенчә үрнәк алып, уже карап, шалтыратып эшләргә бөтен нәрсә үзгәрә. Театр ул менә шушы үзгәрешләрне тормышта, җәмгыятьчелектә бөтен булган үзгәрешләрне исәпкә алып кына яши ала нормально. Азатлык радиосы, татарча подкаст. Фәридә ханым, менә сез Гөлшәһәрдә генә куя алмыйсыз, әйме, үз спектакльләрегезне. Без атнага 3 көн уйныйбыз үзебездә. Безнең шулай ярым стационар шартларда ия. Булай без выездларда чыгып китәбез, район үзәкләрендә, башка шәһәрләрдә, театр булмаган шәһәрләрдә бар бит. Авылларда да йөрибез әле без. Ул система әле бетмәде дип әйтергә кирәк. Баргалыйбыз, барабыз, йөрибез. Әмма авылларда ничек соң клублар торышы? Башлыча Татарстанда йөрисезме, ничек? Без Татарстанда йөрергә тырышабыз күбрәк, башка өлкәләргә дә чыгабыз, Оренбургка чыгып керәбез, Самар өлкәсендә дә булабыз, Башкортстанда да булдык, менә быел көз көне әйткәндә, менә Учалыда булдык без гастрольдә, тагын нидә булдык, Белоретта булдык без гастрольдә, Ахун авылында булдык, Зифа Кадырованың туган авылына барган, аның әсәре белән, синсез килгән язылар белән. Халык шундый итеп каршы алды безне, галәмәт гаҗәп инде ул, бик истә калды. Нәрсә дип әйтим, авылларда клублармы? Клублар бездә әйбәт, Татарстанда. Менә безнең Габдрахман авылы бар, монда Җүкеңнәндә булып кайттык. Онда инде шәһәрнең мәдәният сарайлары көтүнәшерлек. Клублар матур, клублар әйбәт. Әле хәзер менә Казан гастрольләре проекты башлады Ирада Хафизанна мәдәният министры безнең. 17 мәйданчык бар ди, мәдәният ушаклары бар, мәдәният йортлары бар. Алар гаҗәп патша сарайлары кебек анда. Менә Юдинага барабыз, киләсе атнада 31 көнне Юдинада чыгыш ясыйбыз Казан янында. ДК Московскийда чыгыш ясыйбыз. ДК Сәйдәштә чыгыш ясыйбыз. Безнең хәзер бөтен театрлар кузгалды. Безгә Казанга килергә мөмкинлек бар. Элек без инде Камал театрында гастрольләр үткәрә идек, Тинчуринда үткәрә идек. Миңа бик кызыклы менә бу проект шулай ук. Безнең Казанга барасы килә бит. Артистларның Казанга барасы килә, бу яшерен батырын түгел. Безнең өчен Казанда, безнең өчен Камалда гастрольдә булу. Без 2 елга, 3 елга бер мәртәбә оештырып тора идек ул гастрольне. Әле менә хәзер теге пандемия белән туктап тордык. Хәзер опять Казанга. Андый үзәккә тартылу кеше бар инде, ул ничек булмасын, Казан безнең өчен мәркәзи иш. Әмма артистларыгызның анда каласы килмиме соңыннан? Гомумән ничек менә кадрлар белән артистларны? Мин зарланмыйм. Әлмәт зарланмый. Без менә 10 ел элек моннан курс җыеп Әлмәт театры өчен театр училищесында укытып чыгардык. Эльдуравый Хайруллинныкылар, алар 15 артист иде, шуның 7-се бездә иде. Алар менә 10 ел эшләделәр, быел 10 ел тулаларның эшләвенә Эльдуравыйны чакырып алар белән спектакль куйдырырга дип торабыз әле без. Аның белән сөйләшүләр алып барабыз хәзер. Но без бер артистыбыз кызганычка каршы узган ел автомобиль авариясендә менә 26 мартта Илшат Агиевның еллыгы була. Шундый кызганыч ул безнең өчен зур фаҗига булды. 28 яшьлек җегетебез шулай әрәм булды. Шуны әйтәм, кадрлар мәсьәләсендә Әлмәт театрында кытлык юк. Бездә Казанда туып үскән балалар, менә Миләүшә Саба кызы, Айрат Мифтахов Казан җегете, Дилара Ибатуллина Казан кызы, менә кибет спектакль белән алтын битлек номинанты Дилара Ибатуллина шулай ук. Алар бездә эшлиләр, алар бездә яшиләр, алар бездә фатирлар алалар, ипотека алалар инде, балалар табалар, гаиләләр коралар. Мин сөенә, һәрбер гаилә барлыкка килгән саен, һәрберсе фатир алган саен мин сөенә, булар Әлмәттә кала. Булар Әлмәт театрын алга таба яшәтә дип. Менә шундый хәл бездә. Нәрсә белән кызыксындырасыз? Эш, рольләр? Гел рольләр, гел спектакльләр, 7-8 спектакль. Безнекеләр инде арып
арып та китәләр. Аннан соң шул ук фестивальләр. Без кая хәтләп алып бармадык ул артистларны. Яшь кешегә нәрсә кирәк? Дөнья күрергә кирәк бит аңарга. Һәм сәхнәдә үзен расларга кирәк. Шуның белән тотабыздыр без артистларны дип исәплим мин. Ниндидер атмосфера тудырып тотабыз без артистларны. Әлбәттә, нәрсәләребездер юк безнең теге фатирлар бирү юк бит инде леге шикелле совет заманы шикелле. Югары зарплата дип әйтә алмыйм инде мин. Алар теге нидә эшлиләр бит инде, ниндидер башка хезмәтләрдә башкаралар театрда. Мәҗбүрбез аны эшләргә, монтировщик булып эшлиләр, ниндидер помрежлар булып эшлиләр. Ансы да кирәк. Театрда бөтен эшне бер юлы да башкара белә торган кешеләр кирәк. Универсаль кешеләр булырга тиеш театрда. Театр бит коллектив хезмәт. Монда тагын дәүләт системасы булырга тиеш, распределение булырга тиеш бездә. Милли театрлар өчен без кадрларны әзерлибез бит. Ләкин студентлар бит чыга, без аларны чыгарабыз, институтта чыгара, училищеда чыгара. Ләкин ни өчен күп артистлар бармый, бәхетне эзләп хәтта Мәскәүгә барырга тырышалар, башка шәһәрләргә, татар артистлары, татар курсларыннан. Мин хәзер берничә кызны беләм, алар тоже Илдар абыйда бетергәннән соң Мәскәүгә укырга керделәр. Ну, нишлисең, монда ниндидер дәүләт сәясәте булырга тиеш. Менә шушы артистларны илешләп, менә һәрбер театрларына җибәрергә кирәк. Аның өчен махсус программа булырга тиеш. Аның өчен мөмкинлек булырга тиеш. Ул бик күп нәрсәләрдән торган фактор. Элек, мәсәлән, театр училищесендә андый страшилка бар иде. Начар укысаң, мизәлә театрына барасың. Куркытканнар шулай, укытучылар. Ну, хәзер ситуация үзгәрде. Менә алтын битлек лауреаты Сергей Потапов килә Якутиядан. Нинди кызыклы спектакльләрне куя башлады Минзәләдә. Башка режиссерлар килә. Зиннур Селиманов Уфадан, Тимур Кулов Чаллыдан, Мәскәүдән, ул хәзер ике шәһәр арасында яши. Һәм башкалар. Ул әлбәттә ул кызыксындыра яшь артистны. Менә ул бетерде, аның беренче чиратта минемчә барыбер акча да түгел, торау мәсьәләсе дә түгел. Аның беренче чиратта ниндидер теге иҗат стимулы булырга тиеш. Рольләр булыр. Камал театры килә ала ул теге кушать поданы амплуасына. Ә бит Минзәлләгә ул бармас, зур рольләр кирәк. Һәм монда бик күп факторлар. Аның өчен махсус уйларга кирәк. Һәм безнең менә вот Иманым Камил һәрбер директор үзенчә менә шундый мөмкинлекләрне тудырырга тырыша. Бик кызыклы шундый чараны уйлап тапты Раил мәсәлән. Ул алып килә Казаннан театр училище студентларына күрсәтә. Беренчедән, аларның диплом спектакльләрен күрсәтә Буа сәхнәсендә, Буа театрының сәхнәсендә. Аннары Буа театрының спектакльләрен студентлар өчен күрсәтә. Алар карыйлар. Уже үзеңә теге ниндидер теге наус матают. Монда да ниләр бар. Чөнки хәзер бит тоже ишетелеп бара. Фестивальдә бар, лабораториядә бар, хәзер Мәскәүдә дә, башка җирдә менә Сербиягә баргач грант-при алганнар Буалар. Алар өчен ул стимул. Чөнки фестивальләр ул әлбәттә стимул. Гастрольләр ул әлбәттә стимул. Чөнки хәзерге вакытта яшь кеше ул бер урында утырырга, аңа рәхәт түгел инде бер урында утыру. Мин эштим дигән идем. Менә 2008 елны исемә төшерәм. Сөйләшүнең башына кайтам. 2008дә без чыгардык Оҗмах капкасын, Ринат Таюпов чыгарды аны. Ул спектакль минем өчен ниндидер бер шик дип әйтик инде, рубеж, икенче төрле әйткәндә. Оҗмах капкасы хәзердә бара әле. Менә Нияз Игламов әйтә бит, кайбер спектакльләр озак саклана. Ул спектакльне төшермибез репертуардан, ул Оҗмах капкасын Мансур Гыйләҗевнең. Ул беренчедән. Аннан соң 2008дә минем дусларым бар иде Ригада. Алар мине чакырдылар ул вакытта Илдус абый. Килегез әле Әлмәт театры, бер сабан туйлар үткәрик әле дип. Ригага алып киттем бит коллективны. Мин яратам сине Татарстан программасы эшләдек, театралештирелгән. Шундый матур программа, шуның белән чыгыш ясадык Ригада. Аннан соң киттек Вильнюска, чөнки Литва татарлары чакырган иде. Аннан соң моннан ук автобус заказ итеп Прагага алып киттек бит артистларны. Шундый сәяхәт оештырдык 2008дә. Ул бит шул кызыктыру сәясәте дип әйтим микән инде. Дөнья күрсәтү сәясәте. Бер артистыбыз шуңынча хәтта поездга да утырганы булмаган булып чыкты. Менә беләсезме, нинди хәлләр бар дөньяда. Авылдан чыккан җегет. Менә бу кадрлар мәсьәләсе Буа театрындагы башка проблемнар һәм гомумән Буа театрының тормышы турында без алдан аның директоры Раил Садриев белән дә сөйләштек. Аның фикерләрен дә тыңлап китик әле. Гомумән мин төп мәсьәлә дип әйтәм. Төп мәсьәлә Буага кадрлар кирәк. Шул менә бу ел мәктәп торган театр училищесын битергән студентлар, кадрлар дип бер төркем алып килсә, менә шул кадрларны саклап калу, кадрлар кирәк. Булай, инде мин теге менә үземдә уйнагач, артистлар белән бергә гастрольләрдә йөргә туры килә. Мин саңа җитәкчесе дә,
Халык мен театрга йөрмәли әйтмәсе мен театрларга спектакльләрне карыйлар, йөриләр. Без бу ала сәхнәсендә 96% кешегә уйный спектакльләрне. Кадәр 4-5% гына бара. Хәзер ул процент 10-га җитеп бара. Азурайбыр. Азатлык радиосы Татарча подкаст. Соңгы вакытларда кеше театрлар, Камал, Тинчурин театрлары куйган спектакльләрне дә куйды. Сүнгән йолдызлар, шул Әлдермештән Әлмәндәр, хәтта бу бер яктан батырлык кебек, икенче яктан белмим, икенче ягы бармы Нияз гомумән? Бу хакта ни уйлыйсыз? Туктагыз, бу бит хосусый билет түгел. Ул пьесалар. Киресенчә, кыюрак булырга кирәк. Хәтта зәңгәршәлне куйсыннар. Кем каршысың? Без каршы түгел, шатланабыз гына. Әле Нижний Камск театры гына түгел, Курчак театры куйды безнең Әлмәндәрне. Ул әлбәттә кыюлык һәм кызыксыну, ул театр кызык булырга тиеш бер яктан тамашачы өчен, икенче яктан театрның үзенә, артистларга, башка кешеләргә, театр кешеләренә. Ничек инде, ничек? Ничек куймаска, ничек инде шундый югары классикага, ничек фильмда не замахнуться ли нам на нашего Шекспира? Не замахнуться ли нам на Зәңгәршәл? Әйтерсең, һәрбер спектакль ул алтын күкәй кебек. Әлбәттә, уңышсызлыклар да булырга мөмкин, ләкин әгәр син эшләмисең, бер урында торасың, димәк син артта каласың. Тиздән сиңа халык ышанмый башлый, тиздән сиңа халык җирми башлый, тиздән синең театры бетә. Шуңа күрә хәзер драматурглар да аңлый башлады. Юк, без бер кайда китә алмыйбыз. Безнең шундый менә дигән классикабыз бар. Ник куймаска? Сүнгән йолдызлар безнең 5 театрында бара бугай. Бара иде. Менә соңгы елларда. Әйбәт әсәр, ник бармаска? Барсын. Безнең бер елы Эш академия театрында Дон Жуанны куйды. Без куйдык Качалов театры һәм Дон Жавани операсын, Моцарт операсын куйды Җәлил театры. Ник куймаска? Әйтәмиш, монда конкуренция юк. Хәзерге тамашачы аның бит психологиясе үзгә. Аңа Качалов ышаса, ул чагыштырырга бара Камал театрына. Шуңа күрә мин икенче ягын күрмим. Әгәр без әйтәбез, бу спектакльләрдә только Академия театрына куярга тиеш, бу спектакльләр ярый Тинчурин куйсын, булар инде ярый, Минзәләгә инде калдыклар калсын инде, шуны куйсыннар. Нәрсә инде аларга? Кыламасыннар, мөгез чыгармасыннар. Һәрбер театрның горурлыгы булырга тиеш, һәрбер театрның үзенә хөрмәт булырга тиеш. Менә шу зур темалы спектакльләрне, шундый менә классик әсәрләрне, искермәгән классиканы куяр өчен ул бит хөрмәт, үзеңә хөрмәт, тамашачына. Былай җиңел комедияларны генә куеп, бик еракка китә алмассың син. Менә шу минем фикерем, мин 10 ел шулай, 15 ел шулай шуны әйткәнем, минем фикерем үзгәрмәде. Киресенчә, минем фикеремне хәзер менә бөтен татар театрларында үзеңчә избатлыйлар. Мин күрәм аны, ничек менә мин күрәм. Чөнки мин аның турында нигәсе шундый зәвыксыз комедиялар. Бит тамашачы миндән син күрсәт аңа, син аның белән эшлә, тәрбиялә тамашачыны. Булай, халык ул гади халыкка ярый инде. Что это? Неужели без үзебезнең милләтне ниндер югары һәм түбән халыкка, гади халыкка бүлдерергә тиешбез? Без театр. Әгәр театрга килде кеше, ул уже гади кеше түгел, ул уже югары зәвыклы кеше дигән сүз. Мин шул фикердә торачакмын да, үлемгә хәтле. Ул килде театрга, ул адымны ясады икән, димәк ул театрдан нәрсәдер көтә. Ул бәлки белми нәрсәне көтәдер. Без аны үзебез кай вакыт белмибез. Ләкин без бергә менә тамашачы белән бердәмлектә, бергә ничектер шушы юлга басып барырга тиешбез. Теге театр яктылыкка нурга илтә дигән әйбер, әллә кайчанғы гына булмасын, барыбер менә шушы әйбер үзәктә тора. Әниләрне яратырга кирәк, балаларны үстерергә, театр нурга яхшылыкка илтә кешеләрне. Нишлисең? Ул шундый гади хакыйкать. Менә шул уңайдан кеше ни өчен театрга йөри дигән сорауга без хәзер менә былай җавап бирәбез. Кеше театрга кеше булып калыр өчен йөри. Менә шушы
фикердә, шушы шигарьдә минем бу сөйләшүне тәмамлыйсы килә. Бу Азатлык радиосында татарча подкаст булды. Минем кунакларым Әлмәт драма театры җитәкчесе Фәрида Исмәгыйлова һәм театр тәнкыйтьчесе Нияз Игламов иде. Сау булыгыз. Рәхмәт, зур рәхмәт килүегезгә. Исән сау булыгыз, очрашырга язсын. Безгә дә кайтыгыз, яме. Бу Азатлык радиосының татарча подкасты булды. Безнең подкастларны сез azatlyk.org сайтында, YouTube, Яндекс.Музыка, SoundCloud, Spotify платформаларында, Азатлыкның социаль челтәрләрдәге барлык аккаунтларында тыңлый аласыз.